жырларына нурлар сине мадур булып синде таң таң шикелле яңгы туган илем бәхет биргән җирем Татарстан аягына китеп айларга бармадым сагынып кайттым илем таңнарым Күпме жырлар жырлый халкым түгел туган җирем синең турында мин бәхетле сине сөюемне әйтә алсаң шушы җырымда аягына китеп айларга бармадым сагынып кайттым идем таңнарым аягына китеп айларга бармадым сагынып кайттым Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.